Габдулла Тукай шәгәре, сөткә төшкә тышкан. Ничектер белмимен, бер көн идән асты кошы тышкан, егылган да келәттә. Бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп йөри табакта арлы-бирле, һич чыгып булмый. Саяк сөт бит вода, һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тышкан, йөзәдер, тик торып булмый, йөрәк түзми. Йөзәдер аркылы буйга, котылмактан өмет өзми. Тырышмак бушка китми бит, бер ыздан соң була уңай. Бу тышкан шул хәдәр йөзгән, куйган сөттә куган май. Хәзәбик буламый, тышкан киреләп, майга аяк баскан. Сикергән дә табактан ул, чыгып үз урынына качкан. Эй кәрендәш, син кирәксә я суга бат, я сөткә бат. Ит сабырлык, күрсәт чыдамлык һәм ит гайрәт, сөбәт.